Минзеледе яшәүче Гөлнар һәм Фәиз Хуҗагалиевлар Россия президенты карары буенча ата-ана даны орденына лаек дип табыла. 4 бала тәрбияләүче гаилә башлыгы район полиция бүлегендә эшли, Гөлнар ханым суд приставлары хезмәтен җитәкли. Олы уллары инде армия сафларыннан кайтып, әтисе эшен дәвам итә. Мактаулы исемгә лаек гаиләнең эш көннәре һәм көндәлек тормышын Илшат Аюпов күреп кайтты. Порядка 15 минус АППГ прошлого года, да? Суд приставлары федераль хезмәтенең Минзеле районы бүлегендә көндәлек киңәшмә вакыты. Аны инде 10 ел Гөлнар Хуҗагалиева җитәкли. Эшләренең нәтиҗәсе дә бар. Алимент түләмәүчеләр безнең районда әзәеп килә. Без инде һәр катлаулы алиментчиклар белән генә эшлибез. Эштән соң өйдә аны ике гизәгулы һәм кечкенә кызы каршылый. Озакламый полициядә хезмәт итүче әтиләре дә кайтып җитә. Олы уллары инде тормышта үз юлын сайларга өлгергән. Хәзерге вакытта ул Казанда первоначальное обучение үтә, МВД системасында эшли. Игезәгуллары Амир белән Альмир 7нче сыйныфта укыйлар. 6 яшьлек кызлары Алия әле бакчага йөри. Үзләре салып кергән менә шушы якты, матур йортта яшиләр. Бу өйне үзебез салдык. Ул салонда безнең федеральный программа буенча алынган акчага, Фәйзнең иптәшемнең эш урыныннан безгә было выделено акча. Гаилә башлыгы озак еллар район полиция бүлеген җитәкли. Инде лаеклы ялда булуына карамастан хезмәтен дәвам итә. Авыр эштән соң иң яхшы ял вакытны гаилә белән уздыру ди. Кара диңгез ярларында диңгездә булдык, бер генә тапкыр түгел, күп тапкырлар инде. Балалар игезәк малайлар безнең волейбол белән шөгыльләнәләр бүгенге көндә бик яратып. Актив ял яратулары гаиләнең фото-видео архивында ачык күренә. Мәдәни чараларны калдырмыйлар, сәяхәт итәләр. 4 бала әнисе парашютта сикергән хәтта. Президенты указы буенча ата-ана даны орденына лаек дип табылган гаилә Минзеледә менә шулай гомер кичерә. Балаларын сүз белән түгел, эш гамәлләр белән тәрбиялиләр. Восхищаемся ими, да, любим, уважаем, бережем, да. Бергәләп шушы дөньяның матурлыгын хис итеп күреп яшәү. Ул бәхет. Минзеледән Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы.